hörmətli qonaqlar, sizni Abdulla To'qay Ədəbi Muzeyində görüge şadbız. Bugün bizning muzeyda zo'r bayram. Bugün nəşr, jırşı, büyük şairimiz Abdulla To'qayning turmushida yoqti iz qoldirgan şəxs Kamil Mıtıqı'nın tuğuna 140 yıl tuğuğa bağışlangan ədəbi muzikal kişi. Bugün bizning aramızda Kamil Mıtıqı'nın tuğanları, devamçıları, onun icatı, turmuşu bilan qiziqsuvchi şəxslərimiz, g'alimlərimiz to'plangan. Hem bugungi kishimizni biz Kamil Mıtıqı'nın tovushi bilan boshlasimiz kelar. Hem sizga onun tarafına yazılgan yazmani taqdim etamiz. Rahim etiniz. Kamil Mıtıqı başqarılığındağı Səlim Babay kiyinə yazılğan şu jırını tanlap gittik. Bugünkü kişide biz şulay yox, onun icatına, onun turmuşuna tirenrek yaxın bilirge umtılırız. Hem Abdulla To'qay bilan münasebetleri, Abdulla To'qay turmuşuna, icatına yasagan ixtibarın turunda da biz sizinle bugün sileşiriz. Hem hazır sizden karşınızda bu kişini alıp barıga Abdulla To'qay Ədəbi Muzeyinin ilken fenli hizmetkeri Lena Ivanovna təbrini şahım. Rahim etiniz Lena Ivanovna. Здравствуйте. Достlar, siz indi Səlim Babay'ın tınlağında, indi jırını jırladık tutduğunuz işten Tuğan tel. Mine şulay etip, Səlim Babay küyün, Səlim Babay jırın, özünün ustazından birinci tapar eşitip, Abdulla To'qay Tuğan telin ne şuşu küyünü jırlı yazgandır deb oylabız. Mıtığı jırlamasa, To'qay belki yazmaganda bolar idi. Kamil Mıtıqı'nın Abdulla To'qay turunda istelikleri. Sizin karşınızda
театр иллияты студентлары, егетләр, рәхим итегез. Мин бик яхшы беләмен ки, иң әүвәл Габдулла Тукаев Уральскага Галиәскәр Госманов исемле бер байның өенә килеп төште. Шул вакытта Уральскида әлеге байның җәмәгате Газиза апа мәрхүм Тукаевка бераз якын тиешле булганга күрә, аны авылдан тәрбия кылырбыз дип чакырткан дип сөйләнде. Аны безнең мәдрәсәгә бирделәр. Мин ул вакытта үзем дә яшидем. Габдулла Тукаев белән яшьлектә арабыз тик 4 кенә ел чамасы булырга кирәк. Мәдрәсә минем әткәм Мөдәррис Мотыйгулла хәзрәт карамагында иде. Шәкертләр арасында мин әлбәттә бер зур хәзрәтнең углы булуым сәбәпле бик күп хөрмәтләргә тиешле булган Мәхдүм әфәнде булып күренә идем. Яшем 16-га җиткәч, мине әткәй белән әнкәй үзара киңәшеп, Казанга Касыйм хәзрәт мәдрәсәсенә җибәрделәр. Әткәй үзе Мисырга барганчы, Кышкарда укыган булдыгы сәбәпле, Кышкарга җибәрмәкче булса да, әнкәй, юк инде. Минем углым синең кебек авыл мулласының углы түгел. Шуның өчен шәһәргә барсын дип, Казанга җибәрүне артыграк күрде. Мин Уральскидан Казанга киткәндә, Габдулла әфәнде бер 10 яшьләрендә генә иде. Аның иң әүвәлге сабак укыткан хәлфәсе Уральскида бу көндә дә сәламәт булган Фәтхетдин хәлфә Рахматуллин булды. Габдулла әфәнде яшь вакытында ук нечкә табигатьле ва назик күңелле булганга күрә, ул һаман уку артыннан йөреп ва шуңарга бик зур ихлас баглаган иде. Мин Казанга барып 1 ел йөреп кайтканда, Габдулла әфәндедә байтак үзгәрешләр күренде. Ул инде русчадан да сабак башлап, Әхмәтшах Сиражетдинов исемле мөселман балаларына русча укытучы учительга йөри башлаган иде. Мин Казаннан кайтып, Уральскида өйләнеп, 1 ел тагы үзебезнең мәдрәсәбездән маташып, соңра Мисыр, Истанбул шәһәрләренә укырга киттем. Ул арада Габдулла әфәнде минем берлә аралаша һәм дә утырдаш була башлаган иде. Мин аңарга Әхмәтшах учительнең китапханәсеннән русча вак-төяк китаплар алып кайтырга ва шулардан файдаланырга тиешлеге хакында бик күп киңәшләр бирдем. Учитель аны бик ярата. Ва аның зирәк ва гаять зиһенле бала икәненә исе китә иде. Шуның өчен ул барган саен Габдулланың укырга сораган китапларын бер дә туктатмый биреп җибәрә иде. Шул вакытта Габдулла әфәнденең дә рухы гаять күтәренке дәрәҗәдә иде. Чөнки аңарга Гурьевтагы кәрендәшләреннән дә шактый иганәләр килә башлаган иде. Уральскидагы кәрендәшләре Госмановлар ва башкалары да әүвәлгечә карашып торалар иде. Аның өстенә минем әткәм ул вакытта да Уральскида имам ва ахун булып торганга күрә, кулындагы русча языла торган барча хезмәтләрне диярлек Габдуллага кушып, шул хезмәтләр өчен аңарга акча бирәләр иде. Габдулла әфәнде һәр нәрсәгә дә бик игътибар ва диккать белән карарга өйрәнгән иде. Шул сәбәпле ул башка кешеләрдә булган гадәтләрне бик тиз отып ала торган иде. Хәтер көче дә ифрат дәрәҗәсендә нык иде. Ни генә ишетсә дә ул аны озак онытмый торган иде. Җитешлекләр аңарда бик мул булганга күрә, ул бик тизлек илә алга китте. Мин Мисырдан әйләнеп кайтканда, ул тәмам зур егет кыяфәтенә кергән иде. Аннан соңра шул кыяфәт аңарда үлгәнчегә кадәр һич үзгәрмәде. Мисырдан кайткач та мин үз мәдрәсәбездә һәр төрле фәннәрдән дәрес әйтә башладым. Габдулла әфәнде шул вакытларда минем иң сөекле ва миңа иң артык ихлас баглаучы шәкерт булып китте. Мин мәдрәсәдә вакытта ул даимән минем янда утыра иде. Минем авыздан ни чыкса, шуны хәзер отып алырга ва хәтергә алырга тора иде. Шул вакытта минем төрекчә ва гарәпчә җырлар җырлаганымны да бик ихлас берлә тыңлап тора иде. Һәм дә миңа килә торган һәр төрле гарәпчә ва төрекчә язылган газет ва журналларны укып файдалана иде. 1905 елны мин Уральскида матбага алып, татарча газетлар чыгарырга уйлагач, Габдулла әфәнде минем матбагама наборщиклыкка керде. Русча ва мусульманча хәрефләр тезергә өйрәнде. Шул елны 27 ноябрьдән башлап мин Фикер исемле газет чыгара башлагач,
аны шул газетка корректор итеп куйдым. Габдулла әфәнденең хезмәтләре миңа бик ягымлы һәм үзе дә бик тырыш булганга күрә, мин аның жалованиесен арттыра бара идем. Фикер газетының иң әүвәлге номерында аның русчадан тәрҗемә итеп язган «Ник йоклыйсың, мужик» исемле шигыре басылып чыкты. 1906 ел башында мин Әл-Гасрил Җәдид журналы чыгара башладым. Аның да иң әүвәлге номерында Габдулла Тукаевның «Алла гыйшкына» исемле шигыре басылды. Шул ел ахырында «Уклар» исемле сатира журналы чыгара башладым. Аңарда да ул бик күп шигырьләр бастырды. Габдулла Тукаев минем матбагамда иң әүвәл наборчик булып кергән дәрәҗәсеннән бик тизлек белән фикер, Әл-Гасрил Җәдид вә Уклар исемле газет вә журналларның иң көчле шагыйре вә редакторы дәрәҗәсенә ирешеп, бөтен эшне үз кулына алырга якынлашты. 1907 елның февраль айында берничә дошман данусы сәбәпле җирле хөкүмәт түрәләренең әмере белән газет ва журналларын тукталып вә үзем судка тартылды. Минем матбагалар ябылып, газет ва журналларын тукталган вакытта Габдулла Тукаев мәдрәсәдән чыгып, Уральскийдагы бик шәп Казан кунакханәсе номерларында үзенә бер номер алып тора башлаган иде. Ул бу вакытларда үзенең кием салым җәһәтләрен дә байтак кына караган иде. Мәдрәсәдә вакытта кия торган бүрек вә яки фәсләрне бер якка ташлап, башына кепка киеп, кулга таяк тотып, берәүдән дә курыкмый торган формада йөри иде. Кайсы вакытларда Толстойча булсын дип, күлмәкчән генә аягына чабата киеп, вә биленә билбау бәйләп, өстенә җилән генә салып җибәрә торган иде. Толстойга вә башка мәшһүррәк әдәмнәргә охшарга тырышу Габдулла әфәндедә бик куәтле дәрәҗәдә иде. Минем Уральский шәһәрендә бик хөрмәтле Прогресс исемле китап магазины бар иде. Шуннан Габдулла әфәнде җаны теләгән кадәр русча китапларны алып укый иде. Крылов, Пушкин һәм Лермонтов кеби рус әдипләренең бөек әсәрләре илә Габдулла Тукаев бигрәк тә шул магазин аркылы танышты. Габдулла Тукайны Камил Мытыгый күзләре белән күрде. Егетләребез безнең бу Казан театр күллияте булачак артистларыбыз, студентлар Булат Мөхәммәтҗанов, Ринат Низамиев, Фирза Галимов һәм Самат Хабриев. Алар әйтеп үттеләр инде Камил Мытыгый теле белән газеталар чыга башлады. Анда Габдулла Тукайның беренче шигырьләре басылды дип. Хәзер шул күллият студентлары безгә Габдулла Тукайның беренче шигырьләре Камил Мытыгый чыгарган газеталарда дөнья күргән шигырьләрне укыйлар. Мөхәрриргә китмәсен кәефең мөхәррир, динсез дисәләр дә, син аларга бал биргәндә, сиңа агул бирсәләр дә. Минемчә сез наданнарның сөюенә мохтаҗ түгел, әйдә сөймәсен, тик сиңа наданлыгы гына йокмасын. Шикмә хәсрәт, кафир дисен, динсез, аллаһсыз дисен, тик сиңа Тәңренең каһәре генә килмәсен. Бел мөхәррир, барлык наданнар сезнең өчен дошман. Бүтән син белергә тиеш гыйлем ияләре барысы дуслар сиңа. Наданнарның дошманлыгы белән мактанырга кирәк. Аларның һәр сүгүе синең өчен мактаныш кына. Наданнар мактасын дисән, бар, йөгер, мәчеткә бар, намаз сат. Һич кем сиңа динсез димәс. Дөресне сөйлә, дөресне яз, бер кемнән дә курыкма. Сабыр бул, чөнки сиңа эшнең җиңеле йөкләнмәгән. 4 газета, журнал иясе булуың белән син бәхетле, чөнки сиңа һәр 4 яктан мәгърифәт елгасы ага. Булганы белән канәгатьләнмә,
тәрәккый ит, алга бас. Гыйлем диңгезләренең иң тирәне сиңа кояр. Мужик йокысы. Мужик йокысы. Ник йоклыйсың, мужик? Яз җитте, һәм үсте ширемнәр йортыңда. Тор, уян, күтәрел. Үз-үзеңә кара. Кем идең, кем булдың, нәрсә бар милкеңдә? Ындырда юк орлык, иген юк урырлык. Атың бар бик начар, 3 тәңкә торырлык. Игенең урмаган, кибәнең куймаган, син үзең дә ялкау, хатының булмаган. Исеңнән чыгарма. Сине бай вакытында дусларың мактады, алдыңда, артыңда. Син кайда булсаң да, урының иде түрдә. Акчасыз күп артык, тыныч яту гүрдә. Синдә мал беткәнне дусларың белделәр. Алдыңда, артыңда кул чабып көлделәр. Урмаган арышың ята кырда ятим. Хәтерең калмасын, бер-ике сүз әйтим. Урмаган арышың бер еллык табышың. Аны җил кыядыр, чыпчыклар җыядыр. Инде кыш та керде, игенне бетерде. Чаналар астында ак карлар шытырды. Үзеңдә ялкаулык, хатныңда аңкаулык. Кайда кышка азык ачлыктан сакларлык. Күршеләр йөк тиеп калага саттылар. Һәм җыгач күп запас бот сузып яттылар. Җиктеләр парактан, өй салып нараттан. Синең йортта аш юк, туярлык таракан. Синең өй балчыктан бөкрәйгән карчыктай. Кимреп иске ипи ашыйсың тансыктай. Хатының балаң аш, ашарга булмагач. Бу көнне күргәнче өеңне ташлап кач. Күршеләр бай булды, ашлары май булды. Син ялкау йоклагач янчыгың сай булды. Иттеләр өмәләр, җыйдылар гөмбәләр. Һәр михнәт соңында рәхәтле көндә бар. Тик яткач, Ходаем бирми мал сәдәпсез. Бишмәтең таланган, күлмәгең сәдәпсез. Хак сүзне әйткәнгә, киң күңелең сарайса, урыныңнан кузгалма, йоклый күр алайса. Милләткә бар уем кишен көндезен сезнең хакта милләтем. Саулыгың минем саулыгым, авыруым минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә сатмам милләт миллиятемне. Синеке дип исәпләсәләр бәхетле мин. Игелекле шагыйрен булырга ниятлимен. Күңелем милли дигән сүзне сөя. Белмим нидән милләтем мине милли, миңа шатлык бүләге. Һич шиксез һәр хыялдан татлыдыр милләт хыялы. Шаша калсам да тик шул хыялдан гына булыр. Мине шагыйрьлектә мәңге тугры ит, Тәңрем. Шунда гына күңелемнең бүтән теләк омтылышы. И күк, ал җанымны, тик зинһар, алма шөһрәтемне. Минемчә, онытылу, тибәрелү үлемнән яманрак. Үзем үлсәм дә, гаҗиз исмем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем югалмасын. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Мин ышанам ки,
син дә мине дус күрерсең. Үз-үземә. Телим булырга мин инсаны гали. Тели күңелем тәгали бит тәвәли. Күңел берлән сиян бәхтен татарның. Күрергә җанлылык вакытын татарның. Татар бәхте мин җан атармын. Татар бит мин, үзем дә шын татармын. Хисапсыз күп минем милләткә вәгъдәм. Кырылмас мавалы, валлаһи әгъләм. Безнең монда Асия Арифуллина, Ләйсән Габдрахманова һәм Сулпан Нәҗипова чыгыш ясадылар. Менә шундый булган Тукайның инде иң беренче шигырьләре дә. Студентларның остазлары ул Инсаф Абдулла, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Кем соң ул Камил Мытыгый? Инде белә башладык. Ни өчен Габдулла Тукай әдәби музеенда шул хәтле экспонатларны куйганнар аның турында? Һәм Камил Мытыгый, Мытыгыйлла хәзрәт турында иң күп белүче кешене сезнең атыгызга чакырам. Филология фәннәре докторы Fuat Abay Галимуллин, музеебезнең иң якын дусларының берсе. Татарстан Республикасы, Россия Федерациясының атказанган фән эшлеклесе. Әле ул Мытыгыйлар турында әдәби әсәрдә авторы. Fuat Abay. Хәерле көн, хәерле баршасы бар. Менә Камил Мутыйгыйның да журналист, нәшир, җырчы дигәндер шулай бит. Барсы да дөрес. Шул кадәр киң кырлы шәхес. Безнең Габдулла Тукай үзенең беренче матбугатта басылган шигырьләренең берсендә 20-нче гасырны, ягъни яңа гасырына мәгърифәт гасыры дип атый. Һәм менә шушы 20-нче гасырны мәгърифәт гасыры итүчеләрнең берсе әлбәттә Камил Мутыйгый. Без инде күпмедер барыбыз да аның үткән тормыш юлында яхшы беләбез. Ул бик тә шундый зыялы, bütün bilimlerini, гыйлемнәрне, кешелек яшәешенең bütün кагыйдәләрен туры китереп яши торган. Менә шундый Мутыйгулла хәзрәт гаиләсендә дөньяга килгән. Мутыйгый ул әле буйсынучанлык, ягъни Аллаһы Тәгаләгә буйсынучанлыкны белдерә. Күрәсез, исем кушканда ук безнең Мутыйгулла хәзрәткә әнә шундый аның киләчәк тормышында үтәячәк миссиясын белеп дигәндәй шул кадәр дөрес итеп исем биргәннәр. Камил Мутыйгый әлбәттә үзенең әтисеннән әнә мәдрәсәдә, Мутыйгый мәдрәсәсендә белем ала. Андагы рус классында да укый. Казанга килеп менә әйттеләр, егетләр Касыймия мәдрәсәсендә дә укырга омтылышы булып ала. Ләкин биредә укуның шактый түбәнрәк куелгандыгын төшенә ул. Үзенең әзерлегенә караганда инде әлбәттә. Менә шул арада кече Кайбышка да кайтып килә. Әтисенең туган җире шушылай бит. Һәм инде кире җаякка китә һәм Әл-Әзһәр Дәрел-Фөнүненә барып 2 ел укып кайта. Менә күрәбез. Һәм инде 2нче елдан алып 5нче елга кадәр әле безнең Габдулла Тукайыбыз Мутыйгый мәдрәсәсенең шәкерте булган вакытта анда дәресләр алып бара. Яңа гарәп әдәбияты,
бүтән шундый ул чор өчен, ул чор мәдрәсәләре өчен яңа булган, тирән һәм бик кирәкле булган фәннәрне укыта. Мәсәлән, мантык фәнен, менә көнчыгыш традицияләре нигезләнеп шушылай бит. Һәм инде әлбәттә ул полиглот та бит әле. Күп телләр белә. Түрек теле, гарәп теле, фарсы теле, үзбәк теле, бүтән, әлбәттә татар, рус теле. Менә шушы күп телләр белү генә дә аны шул чорның мәгърифәтле кешесе итә. Ягъни Габдулла Тукай әйткән, менә шул мәгърифәт гасырын тудыручы, шуны үстереп җибәрүче кеше итә. Чөнки аның информациясе зур, анда белем зур. Һәм инде аның янында укучыларга беркайчан да эш пошыргыч хәл булмый. Янып торалар. Аның дәресендә утыру өчен, анда кирү өчен. Димәк, ул әле мугаллим дә. Менә бусын без бер вакытта да истән чыгарырга тиеш түгел. Һәм тагын кыскартып кына мин сөйләп инде, әлбәттә барысын сөйләү мөмкин түгел. Камил Мутыйгый кайда булса, кайда яшәсә, шунда вакытлы матбугат тудыручы. Менә ул шушы җаекта име. Иң башта рөхсәт фәлән сорап тормастан Мәгариф дигән журнал чыгара башлый. Аны тиз генә белеп алып тыялар. Әл-Гасрил Җәдид кул язма журналында чыгара башлый. Анысын да тыялар. Ләкин чөнки безнең илебездә милли телләрдә вакытлы матбугат булдыру, милли телләрдә спектакльләр уйнау рәсми рәвештә тыелган иде. Менә бу нинди ил була инде, шушылай бит. Һәм шушы әйбердән безнең Камил Мутыйгый шул кадәр авырлыклар күрде. Ниһаят 1905 елда революция нәтиҗәсендә 17 октябрьдә патша бүтән халыкларга да ирек бирү, дин тоту, вакытлы матбугатын, газет журналларын булдыру, спектакльләр уйнау үстәлләрендә бирергә мәҗбүр булды. Революция нәтиҗәсендә. Һәм бу инде әлбәттә безнең Камил Мутыйгыйның да ашкынулы хисләр белән тулы буасын йырып җибәрде. Һәм инде менә бөек Габдулла Тукайыбызның гыйлемнәр бакчасында дип башланып китә торган шигыре бар бит. Ул шигырьне безнең Камил Мутыйгыйга Әл-Гасрил Җәдид журналын ачарга рөхсәт бирелгәч язавы. Бит реклама кирәк, халыкка белдерергә кирәк, әбүнәчеләргә, менә шундый журнал чыгачак, менә шуны алырга әзерләнегез дип, һәм шуның өчен алар махсус чыгаралар, менә тулы түгел тәгаенләнгән игълан дигән бер брошюра, 20 бит чамасы. Һәм шунда Камил Мутыйгый әлбәттә бу булачак журналның программасын бирә. Аннан шул чордагы күренекле шәхесләрнең шушы басманың чыгуын хуплап язган фикерләре урын ала. Һәм инде Габдулла Тукай да ялып кына, тартынып кына үзенең ике шигырен тәкъдим итә. Әле аның язуы да шушылай бит. Бәлки бу шигырьләргә дә бу журналның бер почмагында урын табылыр дип, шундый тыйнак кына итеп инде. Мин шагыйрь түгел, шигырь мәсьәләсендә куәтле түгел дип тә язылган юллары бар әле бу шигырьдә. Менә күрәсез, нинди тыйнак башлап җибәрә. Һәм Камил Мутыйгый аның бу ике әсәрен әлеге игълан дигән кечкенә брошюрада бастырып чыгара. Һәм инде Габдулла Тукайыбыз анда Габдулла Тукай дип имзасын куйган. Шул рәвешле Габдулла Тукай дигән шагыйрь барлыкка килә. Менә монда да Камил Мутыйгый сәбәпче. Ягъни безнең Габдулла Тукайның беренче
татар тілінде шығушы, рәсми рәвештә шығушы басмада шигырьләренең килеп чыгу. Һәм әлбәттә журнал эшләп киткәч шулай бит аның әйтелде, һәр санында Ғабдулла Тукайның әсәрләре, язмалары шулай бит урын ала. Бу инде аның үз журналы булып әверелә. Ә инде Оклар журналын, сатирик журналын ул нигездә үзе чыгара. Менә мин чык күргән дидем, Камил Мутыйгый, менә шушы безнең элекеге илебездә бүтән телле халыкларга матбугат булдыру рөхсәт ителмәү сәбәпле. Менә әтисе Мутыйгулла хәзрәтне алыгыз. Ул да шушындый булмаса, әлбәттә Камилдә мондый сыйфатлар булмас иде. Ул чагында нәшир булу өчен, ягъни басма Хага хуҗа булу өчен кимендә 25 яшь кирәк була. Безнең Камилгә ул чакта 22 генә яшь. Мутыйгулла хәзрәтнең метрикәсе үз кулында шулай бит, ул бит үзе туган ниләрне язып бара балаларына. Ул шундый белешмә бирә аңа 25 яшендә ди. Һәм шушы белешмәгә нигезләнеп Мутыйгыйга типографияны ачып бирә. Һәм бу соңыннан дус бар, душман бар шулай бит. Янәшә дә шуларның шикаяты буенча әлеге хилафлык дип әйтик инде, изге мәгънәдәге хилафлык ачыла һәм безнең Камил Мутыйгыйны да аның әтисен дә судка бирәләр. Һәм суд Мутыйгулла хәзрәтнең үзен ярты елга, Камил Мутыйгыйны 1,5 елга хөкем итәргә чыгара, төрмәгә ябарга чыгара. Һәм инде Камил әлбәттә шикаят яза, кассация жалобасы яза. Аны әле тикшерү өчен байтак вакыт уза. Менә рәхмәт Саратовта яши торган бер туган Рудольфлар, аның берсе бик яхшы адвокат, икенчесе консерватория профессоры. Менә шул адвокат Рудольфның берсе буларның эшен йөртеп, әлеге хөкем карарын юкка чыгара. Дөрес монда төп рольне тагын Җаек халкы үти башкара. 7000 кеше кул куеп, булар гаепле түгел дигән шушындый имза җыялар. Мутыйгулла хәзрәтнең өчен үзәрекләр. Чөнки ул Җаекта җәдид мәдрәсәсе оештыра. Яңаша, монда булмаганча Мәһди ишаннарга капма каршы килеп шушылай бит. Әлбәттә, мондый кеше ул вакыт өчен ярамый иде. Менә күрәсез, шул рәвешле биредә газеталар, журналлар эшләп китә. Ярый, инкыйлаб булды. Шуннан соң нишли Камил Мутыйгый? Ул Смольныйда, Петербургта, Смольныйда Владимир Ильич Ленин җитәкчелегендәге хөкүмәт эшли бу вакытта. Ул 81-нче кабинетта утыра. Ләкин редакцияләргә киң урын кирәк булуны искә алып, күрәсең, бәлки 67-нче бүлмә җитәкче юлбашчы өчен уңайлырак та булгандыр. Менә алыштыралар. Ягъни Ленин эшләгән бүлмәдә Камил Мутыйгый Ярлы халык дигән татарча газета чыгара башлый. Аннан Мәскәүдә ул тышкы эшләр министрлыгының көн чыгыш телләре буенча тәрҗемәче хөкүмәт составында эшли, күрәсез. Аннан инде менә без аның яңадан Җаекка кайтуын күрәбез, һәм Җаекта ул яңа фикер газетасын чыгара. Күрәсез, кайда гына булмасын шунда газета. Һәм инде аның бу вакыттагы эшчәнлеген исәпкә алып, Казакстан үзәк башкарма комитеты члены итеп сайлыйлар. Һәм инде теләсә кайсы шурда ялачылар бар, гаеп тагучылар шушылай бит. Һәм аның өстеннән яла ябып,
ішінен алалар, партиядан шығаралар, Қозанға келерге мәжбүр болады. Мына берде Ғажор деген нәшриятта консультант болып ішлей, тәржімәші болып ішлей, радиодан да сөйлей. Ләкин 1937 жыл келіп жетті. Мәнаның ұлы Хамид шол жүрішін зор кіші. Мәлім болғанша 34 жылда Қозан Мәскеу консерваториясы қошында Татар опера студиясы үйіша. Мына шул студияның директоры етіп, Камил Мұтығының малайы Хамид Тұхватуллинны белгілейдер. Ләкин 37 жылны аны ғайыплап, партиядан шығарып, түрмеге ябалар. Һәм инде Камил Мұтығының өзінде Anati Qozog'istonda partiyadan chiqarib qaytardilar bitani, yamadan partiyaga olmilar. Ham endi personal pensiyasidan mahrum etilar. Ular bilan shunday g'ayiblangandan so'ng. Ham biz endi ko'ramiz, qayber adabiyot, san'at ahllari ona bağışlab, onu tanqid edib, ona satira o'ti yöneldirib şuşulaydı eserlerinde çağıldıralar. Bu nişkah hisli, ömrü boyu halkın yaşayan, hem indi elbette şundan başka suluş da almayan kişiye bir ağır tefsir ide, hem 1941 yılının yanvar ayında bu indi yaktığıyla bile sağdulaşa. Mine şundan soň baytak yıllar anın isminde tilge alı mümkün bulmadı. Galiya Bakayvitski'nin anın en kişi singlisinin gündelikleri var idi minde. Min indi bütün arşivin kişi kaybışta müziğe tapşırdım. Lakin köpkene orunların çürüp kaldırdım. Nige indi fotoğa hem indi küşürüp de yazgaladım. Mine anın bir gündeliginde şulay yazavul. 1975 yıl 25 fevral Devlet Müziği'nde Kamil Mutıgı'nın 90 yıllığına bağışlap nice yıllardan son birinci mertebe İskal kişisi uzduruldu. Tarih fenleri doktoru Rafik İsmailovich Nafikov şul kadar matur Tulu ittirip Kamil Mutıgı turunda söyledi. Hem onun sözü bütenlerde söylev tilege uyattı. Hem bu kişi Kamil Mutıgı'nın benim tuğan ağıyımını şul kadar zorlav kişisi bulup evrildi. Min baxitli dedi. Hem şundan sonra o Muharlemov'a o çağında Galimcan İbrahim ismindeki Dil Edebiyat Tarih İnstitutu direktörü, tarihçi, doktor, hat yazar. Buna köpkene hizmetlerde Kamil Mutıgı'nı qoraltıp yazalar. Olay bulmagan bir top. Eğer şunu nıqlap tübüne düşürüp tekşürüşlerge birigiz eli aldığı hizmetlerde düzeltilsin eli şunday ütünüş bilen ol hatı da var minde. Hem bir matur hat yazgan Muharlemov, Mithat Muharlemov bizning qay bir edebiyatçılarımız tarafından Kamil Mutıgı'ga münasebetli dürüstlükке to'g'ri kelmay turgan narsalar yozildi. Hazır biz bunu ekranlab tuzata boshladik. Mana onun 90 yılligina, ya'ni 1975 yillar o'rtasida endi bu imi biz 4 tomligini chiqaramiz. O 4 tomda biz endi ko'p narsani tuzatashakmiz, durustlikka to'g'ri keltirashakmiz. Hem bu tomni tuzuvchi Rashad Haynanov, onun fenli redaktörü G'ani Khalid, nashriyat redaktörü Reis Davutov şundan da tuzatdilar. Hem bizning G'aliya Bakayvitski'nin şul kadar şatlanıp
Meni şeyge şakıratırgan idi ol. Bizim pedagogiya institutu şunda yakın gına birer rizat türlendirse ayda kirip çıkalı benim yanga deyip eytetirgan idi. Mana şunda üstölge koyup şol komentariyalarını okup görsetdi. Ya bu günde jiter iken deyip süyüngenin mana kuz aldıktıra bugünde. Mana o zaman bitti gafıyetigiz. Kamil Mutuyğuy ana şunday şahıs idi ol. Bugün mana biz şunday beyramga jilgamız 140 yıllık umayı bilen. Bu özligine de indi anın turunda dürüstlükünün yanlardan qaytuğu turguzuluğu yaşağı degan söz. Rahmet. Rahmet Fuat Bey hazırında belki Tukay zamanına girip kayıttılar. Kamil Mutlular zamanına Tukay jırlar yaratkan, üzerlerden, jırlarını tınlarga yaratkan. Hem Kamil Mutlu repertuarında da bulunan Tatar halk jırlarını tınlarız. Al şeşe, müzika illiyeti studentisi Lena Mullaşova. Bir jır var bizning Tatar halkının gimni. Ninde jırali o? Tuğan tildendir. Bütün kişiler bilen Ruslar da jırlay. Ay bulbulum, ay bulbulum, ay bulbulumni Tatar halkına Orta Aziyden nek mine Kamil Mutlu'yu alıp kayta. Sözlerin zamandaşları, yazışı, folklor galimi, şair, Naqi, İsenberk yazı. Tatar halkının dağın bir geminin tanıyız. Ay bulbulum. Shh.
Gabdulina, Necip Jihanov ismindagi bizning Qozon konservatoriyasining professori Rozina Gabdulina. Bu damla Gabdulina nəsəli turunda bir bilüşü biz Fuat'a veririz bölümünün. Ondan da kübürek bilüşü bir kişi var bizden. Liron Abay Hamidullin. Liron Abay Tokay Premisi laureatı, yazışı, tercümeşi, galim, hem şulay bizim özünün en yakın dostlarının birisi Liron Abay. Sizge söz veririz. Men de bu hatla zor ettirip elden silemem. Pay bir işteliklerine iskal edesim kiler. En birinci 1963 yılında konservatoriyanın zalında Kamil Mutlu'nun oğlu Hamit abi bilen uçraşı oldu. Hem bu uçraşıda Nix'de Hamit abi üstü turunda silemedi. Boruca etkisine bağışlanman işlerinden çok şaşırdı. Bu vakıfada, şu vakıfdan ben bu gayler bilen, bu tırmış bilen çok da kızıksındım. Ben şundan sonra bir ne kadar materyaller topladım. Bana şulay yok. Hamit abinin kızı, konservatoriya tamamlayan hanım Nadia Hanım Hamitova Papa bilen uçraşırga doğru geldi. Bunda benim bu iki kitapta bu teknilerine bağışlanan makalelerim var. Bana şu makalelerine yazı aldığından Nadia Hanım bilen uçraşıp bir uzak kına biz aralaştık, sileştik. Hem eytirgen gerek Nadia Hanım'ın kvartirasında etisi vafat bulgan bu okuyorlarında olsaydı hem etisinden kalgan elegastrik jurnallarının çıkan varyantları da hem kul yazma varyantlarında bir iki varyantı var idi. Tumbuşkisi tuluydu. Zorla tumbuşki hem bütün şu jurnallar bilen tuluydu. Benim bundan bir müjde alırga tırışmayı benden değil. Fakat bizden değil. Fakat Abdullah Tokay'ın yazmaları bulgan, şiirleri bulgan sanatlarını aldılar. Kalgan tonların neşneydi, kız bir yapıp siledi. Bilmeyin, overdurup gitti. Bana şunu dikkat, niçindir? Materyal aparatta bizden Kozan tiresinde ölekilikten gelgen nedir bir öne bitirme gibi gerek bir sizler. Bu indi niye işedilgen edilmemin? Onlar Tataristan'dan çıkan olsalar da jayıp da zor işler, başka işler olarak bana şunday bakıyorlar buldu. Bana şundan sonra bu iki kitabında da çıkan makalelerini yazdım diye bu Kozanlılar jurnallarına basıp makaleler. Ondan da köbrek bir Kamil Mutlu'nun turunda Tokay'ın birinci stajı diyen isim bilen çıkardım o makalede. Bana tam bir faktı getirip gideyim. Kamil Mutlu Hamit abi de ona işgal hanıydı, konservatorda şarkında. Onun birinci romanı Bəxtli Meryem romanı 1903 yılda Peterburg'da basılıp çıkar. Bu bizden edebiyette ne sebeplidir? O roman temliye olmuyor. Ne sebeple kendini tanıyor? Belki Petrograd'dan Kozan'a hem Tataristan'a gelip gitmeyendir, taralmagandır, ne sebeple bulmadır? Hem şu tipografiyada Kırım Tatarı uyuşturman, Peterburg'da Kırım Tatarı uyuşturman tipografiyada Kamil Mutlu'nun bir piyesası da neşr edildi. O piyesasını da bizde hiç almıyorlardı. Ben belki ne bilmiyorum, kalemlerden evrelerin kalımı yok.
Менә бер генә дә хәтергә килгән юк. Менә шундый пьесада булган икән, шундый фамилия, шундый пьесада язган икән дигән материалны очратканым булмады. Һәм соңыннан да аңа бит 20 еллык җырчы буларак иҗат гомере үткәннән соң 20 еллык зур пенсия бирәләр, махсус пенсия бирәләр. Шул вакытта ял итеп, ялга чыкканнан соң дип әйтеген, ул бит тан бер 3 пьеса язды дип искә алды. Менә ул пьесаларда бездә искә алмыйлар. Киләчәктә, мин уйлыйм, киләчәктә ничектер безнең яшьләр, яшь буын аларны бераз гына искә төшерергә һәм искә алырга тиештер дип уйлыйм. Аннары истәлекләрдә мондый ниләр дә бар. Тукай укыганда Мотыйга хәзрәт шигырьләр дә сөйләгән. Шәкертләргә үзенә ошаган шигырьләрне сөйләгән. Һәм шигырь ничек шигырь төзелешләре турында фикерләр дә әйткәләгән. Бу бит инде кайсы мәдрәсә, кайсы ишаныбыз безнең кабат шундый ук ниләр белән шигырь системасын ничек төзергә, ничек язырга дигәннәрне кемегез сөйләгән. Сөйләгән андыйлар бездә ишетелми булмаган. Ну булган да ул. Ну язып калдырылмаган. Ну монда инде Тукайга багышланган истәлекләрдә бу факта телгә алынган. Бу Тукайлар укыган чорда шигырь төзүчеләре турында да һәм Көнчүгеш әдипләренең шигырьләрен дә дәресләр вакытында, дәресләрдән соң менә кабатлап искә алып киткәнгә ярата торган кешеләрнең берсе булган. Мин уйлыйм, киләчәктә бәлки менә шушы җыелышта үтәргәч булыр. Киләчәктә Камил Мылтыгый, аның улы Хамид Туфатуллиннар турында киләчәк язучыларыбыз, киләчәк галимнәребез яңадан-яңа ачышлар ясалар дип уйлыйм. Менә Фуат искә алып китте. Петербургта Камил Мылтыгый газета чыгара бит. Хәзер инде исемен оныттым. Шул газета нигезендән дәрсен Шулпан газетасы чыгар. Шулпан газетасы турында шул газета нигезендә чыгар. Шулпан газетасы турында без барысында беләбез. Институтларда да укыганда, мәктәптә укыганда да, но бит менә шушы Камил Мылтыгый җыштырган газета нигезендә шушы нигездә башланып киткән бу газетаны искә алышы юк. Ул тоже ул бит башлап җибәргән. Хәтта үзе катнашмагандыр бәлки. Бәлки катнашмаганда да, катнашкан булса да, аның мулла баласы буларак, аннары улының төрмәгә, 2 мәртәбә төрмәгә ябылуларын искәртеп, аны ул фактларны телгә алмаска тырышканнар дип белим. Рәхмәт Аллаһыга, мин инде артык ул хәлдә безнең менә музей хезмәткәрләрен Җаек Уральск. Бик зур рәхмәт Фуат абыйга да, Леон абыйга да. Без бит инде Мытыгыйлар турында, Камил турында менә экскурсия алып баручылар, фәнни хезмәткәрләр сөйлибез халыкка. Аларның китаплары, аларның менә шушы мәкаләләре безнең өчен инде бик зур байлык. Һәм безнең башыда тагын Мытыгыйларның нәсел дәвамчылары, безнең халыкның байлыгы, алар безнең арада. Башлыйбыз инде без Владимир Дәүләтович сездән. Камил Мытыгыйның оныгы Владимир Дәүләтович. Фортуна ханым безнең белән сез яшәсезме? Әкрен генә. Камил Мытыгыйның оныгы шигырь генә укый Владимир Дәүләтович. Кем экскурсиядә безнең белән бара, без ул экскурсия вакытында әле экспозициядә Владимир Дәүләтовичның кергән өлеше турында да сөйләрбез. Тыңлыйбыз.
О нем много рассказывал его сын, дядя Хамид, очень много рассказывал. И как они жили в Уральске, там дом Тухватульных есть. В этом доме располагалась типография, которую дед купил до нового века, помнишь, как говорится, в 1905 году газету начали выпускать, он купил типографию за свои деньги, там городская дума не смогла полностью дать, он добавил, много денег купили типографию на татарском языке. И первые газеты на русском языке, на татарском языке, «Стрелы», журнал «Аль-Касир-Джадид» и другие 4 газеты выпускались в этой типографии, в которых начал печататься, как уже сказали, на татарском языке, Абдулла Тукай, первые стихотворения в этих газетах, журналах. Дед был очень прогрессивный, и такие прогрессивные темы, материалы печатались, что не очень нравилось городским властям. Они хотели разгромить типографию, а семью Тухватульных, как бы уничтожить. Габдулла Тукай, работая в типографии наборщиком, все это видел и испытывал, пропускал через свое сердце. Вот я хотел зачитать стихотворение его, Габдулла Тукая, редактору, адресованное дедушке. В этом стихотворении как раз выражены все те мысли, все те трудности, которые испытывались в то время. Я не профессиональный артист, поэтому зачитаю как можно. Не горюй, не злись, редактор, что их злобный вой тебе, мед неси тому, кто хочет яд подсыпать свой тебе. А по мне, не нужно вовсе обретать любовь невежд, ведь никак нельзя смириться с темнотой людской тебе. Пусть безбожным вольнодумцем называют «не горюй», лишь бы только гнев Господний не грозил тебе бедой. Правдолюб гоним повсюду, я уверен, день придет, и любовь свою в награду принесет тебе народ. Вот кратенько тут еще больше там написано, я ваше внимание не буду. То, что сейчас говорили, правда, вот здесь быстренько прочитаю я. 4 газет владелец, 4 земных сторон, реки знаний устремляют свой живой поток к тебе. Глубочайшим морем знания надо стать. Иди вперед. Пусть тебя простором манит, пусть прилетит застой тебе. Вот в этом стихотворении видно, как это стихотворение непростое. Если внимательно читать, 10 этих куплетов, и в каждом куплете последние строчки написано «тебе». Он выражал свою любовь, уважение к Габдулле, Габдулла Тукай, редактору Камилю Мутаги. Вот все. Ruvin Maran, tercümeşisi bu şiirini biz ekskursiya hakkında şulay tınlayız. Hazır indi biz Fortuna hanımga, Dolores hanım sizge söz veririz, siz bizden ülkenlerinin ülkeni. Mikrofon yanına sizge iyi. Fortuna hanım, Dolores hanım, bir neşe güne söz. Bir neşe. İsmim Fortuna. Bu isimle bana bilgen Zarife abi. Kamil Mutagi'nin babayının Fatıma. Kamil Mutagi turunda Hamid abi benim en iyi aşkımla Eti'de, Reis Apa'da, kızı, kişi kızı
бик күп, бик жылы сүзләр әйттеләр. Шунысы билгеле, что Камил бабай бик мөхәббәт чыккан анардан. Чәчәкләр сыман утырткан ул шушы мөхәббәтне. Чәчеп йөргән ул аны шушы мөхәббәтне. Мин аңарга багышлап шигырь яздым. Язам әзрәк, но мин поэзиясы түгел инде. Шагыйрь түгел иде. Но мин урысча язам. Беләнки бөтен гомерем минем 10 класс бетердем урысча, аннары институт. И һәрбер көн минем урыс население белән узды. Шуңа күрә гафу итегез, урысча яздым. Бу шигырьне багышладым мин үземнең бик яраткан бабама. Любовь пришла, она глоток воды, когда в пустыне ослабеешь. Она во льдах и в непогоду найдет укрытие, не срабеет. Она в вечерней тишине, плеча коснувшись потаенно, как милый ангел с вышины, и скажет что-то отрешенно. Любовь идет к нам. Тихо, тихо, как к нам гроза идет по небу темной тучей, но загремели небеса, и с громом, с молнией могучей любовь идет. Она жива. Скорее открывайте двери. Она пришла, тебя нашла, пришла к тебе с далеких прерий. Прими священный дар богов, не очернив и без огласки. Прими волшебную любовь и море нежности и ласки. Спасибо. Я своему деду, Камилю Бутыгу... К микрофону подойдите, пожалуйста. Да я громко могу говорить. Нет, у нас запись идет. Посвятила стихи по поводу вот этого юбилея 140-летнего. Естественно, на русском, к сожалению. Камилю дедушке посвящается. Ты шел вперед, опережая время, и, обгоняя современников своих, оставил яркий свет в культуре во всех известных нам свершениях твоих. Одна из главных черт – пассионарность. Был движим этим качеством своим. Для высшей цели все менял ты кардинально. Был непреклонен в этом и неутомим. Издатель, журналист, редактор, газеты и журналы создавал. В начале прошлого столетия сознание масс легко формировал. Ты пробуждал самосознание народа, дремавший в нем дотоле дух будил. Процессы прогрессивного развития тем самым ты в движение приводил. Бог подарил тебе прекрасный голос, красивый, бархатистый баритон. Он не нуждался в дополнительной огранке, был от природы совершенным он. Красавец и блестяще образован. Для большинства был признанный кумир. Ты покорил своим талантом не только тюркский, но и русский мир. Шаляпиным татарским называли, как он имел невиданный успех. Певец Камиль Альмутыги Тухватуллин тогда был на слуху у всех. С Тукаем уникальное знакомство. Тукай в твою семью был вхож. На посещавших медресе шакирдов Тукай ничем не был похож. Пытливый ум,
большая жажда знаний и легкость в написании стиха, бунтарский дух защитника народа за справедливость пылкого борца. Отец твой был его учитель. Ты, друг, учитель и соратник был. И начинающему Габдулле поэту такая дружба предавалась. Судьбе тогда было угодно стукаем вас соединить. Ваше влияние на поэта уже нельзя переоценить. Сегодня юбилей твой отмечаем. Твои с рождения 140 лет. Гордимся мы тобой. Мы знаем, все правильно ты сделал, дед. Менә шундай матур-матур шигырьләр яңгырый. Безгә бүләк итеп калдырабыз диләр кулъязмалары белән. Хәзер бу безнең кичәне оештыруда бик тә актив катнашып йөргән Светлана ханым, Светлана Гильманова. Ул Камил Мытыгыйның иң кечкенә кызы, Рәйсәнең кызы Камил Мытыгыйның тонугы. Сегодня на вечере памяти моей дедушки Камиля Мытыги я бы хотела затронуть женскую линию семьи Тухватуллиных. Понятно, каким подарком явилось для Камиля иметь такого отца, как Нутулла Хазрат. Но не менее значимыми в его жизни были две удивительные женщины. Это его мама Визинас и жена Зарифа. На мой взгляд, они отличаются от тех образов книжных женщин, татар, мусульманок начала XX века. С одной стороны, и Визинас, и Зарифа были в полной мере наделены очарованием женской красоты. Они были верными хранительницами семейного очага. И в то же время это были очень образованные женщины. Они разделяли в полной мере прогрессивные взгляды своих мужей. И по мере сил, надо учесть, что обе они были многодетные матери, но по мере сил они стремились помочь и поддержать своих мужей в их нелегкой деятельности по развитию культуры и образованию своего народа. Я назову только несколько интересных фактов. Вот Гизенас Абстай, она при поддержке мужа создала в Уральске женское медресе, где девушек обучали в том числе и основам светских наук. И что интересно, девушки обучались пению. Она организовала хор девушек и привлекла к участию в этом хоре всех своих 4 дочерей. И часто репетиции этого хора проходили в доме Мунтукулы Хазрата. Интересным, мне кажется, и тот факт, что все немалое наследство моей бабушки Зарифы по рассказам в семье, оно было израсходовано в годы Первой революции как раз на создание и поддержание деятельности типографии Камиль Мытыги, выпускающей прогрессивные газеты и журналы на татарском языке. И вот сидящим здесь нам всем трудно представить, сколько же надо было иметь смелости, силы воли, терпения бабушки Зарифе, когда она бурные, хаотичные, очень голодные годы Второй революции, гражданской войны, она следовала за своим мужем Камилем Мытыги по направлению его работы и оказывалась то
здесь уже говорили, в Петербурге, то потом в Самаре вскоре занятой белочехами, то в Саратове, то опять в Уральск возвращались. В Уральске обе многодетные семьи жили в одном доме. По рассказам моей мамы, Раисы, часто за обеденным столом у них оказывалось до 16-17 человек, взрослых и детей. В доме Матугалы Хазрата часто проводили литературно-музыкальные вечера. Там часто звучала музыка, звучал голос Камиля Матыги, звучали стихотворения, в том числе и первые стихотворения Габдуллы Тукая. И вообще, это была одна большая, очень дружная семья. И атмосфера была удивительная. Она была удивительная, потому что всех членов семьи связывала любовь, искреннее желание понять, помочь друг другу. И вот эта атмосфера, я ее успела, к счастью, почувствовать через сестер Камиль Матыги, среди которых прошло мое детство и юность. И могу об этом говорить с большой достоверностью. Дом Матуллы Хазрата в Уральске стал своеобразным культурным таким негласным центром. И туда тянулась прогрессивная молодежь. И туда, в дом своего наставника и учителя, Матугалы Хазрата, а также друга и издателя Камиля Матуги, очень любил приходить юный Габдулла Тукай. И, конечно, ему, рано потерявшему родителей, рано лишившись любви и заботы со стороны родителей, конечно, наверное, как-то смягчало его душу израненную то, что он, попадает в этот дом, как раз оказывался как бы под покровом этой материнской защиты и заботы тех замечательных женщин, о которых я уже говорила. И именно эти две женщины приехали из Уральска в Казань, чтобы проститься и проводить в последний путь своего воспитанника Габдуллу Тукая в 1913 году. В заключение я хотела бы выразить искреннюю благодарность всем сотрудникам музея и прежде всего директору Гузель Фардиновну и Елене Ивановне за сегодняшний вечер и также за тот большой труд по сохранению памяти о таких выдающихся людях в истории нашей культуры, как Камиль Матыги. Спасибо. Рахмет, Светлана ханым, барыбызда докунланабыз. Бик докунланабыз, чөнки чынлап та Камиль Матыгыйның, Тухватулла хәзрәтнең менә монда күпме туганы утыра. Һәм дә безнең өчен бик тә ерактан кунакка кайткан Ильяс Айдаров һәм Люция ханым. Ильяс Айдаровны чакырыйк әле без. Галия Кайбецкийның оныгы буласыз бит инде. Әйе, белмәгәннәр өчен. Һәм Ильяс әфәнде, аның картиналары монда Габдулла Тукай карый безгә, Камиль Матыгый, Галия Кайбецкая, Зәйтүнә Мавлютова, барсында, Нәҗип Җиһанов та бар икән әле, барсында борылып карагыз әле, Ильяс Айдаров эшләре. Сезне монда микрофонга һәм Гүзәл Фардиновна. Спасибо большое. Очень приятно сегодня встретить только родственников.
и друзей. Так неожиданно хочу поблагодарить всех, кто сегодня почтил этот замечательный праздник. Я художник профессиональный, и где-то лет 15-17 назад созрел до того, что мой долг и честь уже как-то изображать уже своих знаменитых родственников. И Казань того времени, и вот такая у меня пошла серия, начиная с Матагулы Хазрата и так дальше. И вот эти все работы, которые здесь представлены, у меня было 2 выставки здесь, я их все передал в дар музею. Также у меня есть некоторые работы в музее в Уральске и в Кайбицах. Вот. Для меня это огромная честь и горд тем, что я как бы такой в художественном ключе продолжаю образы моих, собственно, великих предков, которые внесли такой вклад в татарскую культуру. Hörmətli qonaqlar, şundan da İlyas Sayarov Aydarov bilan xizmətdaşlik etib bizga zo'r quvonch. Tatariston Respublikasining Milliy muzeyi fondida İlyas Sayarovning bek ko'p ishlari saqlanib, ayrim zo'r kolleksiyasi bor. Ham mana shu kunlardagina u kolleksiya yangi ishlar bilan boyidi. Ham ularni siz birida elga ko'rgazmada ko'ra olasiz. Ularning birisi Abdulla To'qay ham Kamil Mativi degan ishimiz, ham ikkinchisi G'aliya Kaybiskaya ham Najib Jixonov degan ishimiz. Qolganlari bilan birida ko'rsatilgan ishlar ular 2018-yilda muzey tiziklantiruvdan so'ng uyushtirilgan maxsus ko'rgazmada muzey fondlariga topshirildi. Ham İlyas Sayarovning muzeyga bo'lgan shunday ehtiromini zo'rlab, bizda bo'lak bilan tabrik etilgan tilimiz. Tatariston Respublikasi Milliy muzeyi general direktori Aliza Lvovna Vyatkina ismidan İlyas Sayarovga Tatariston Respublikasi Milliy muzeyining fondlarini boyitudagi zo'r xizmatlari uchun metsenat значогы topshirishga tileymiz. Спасибо огромное. И хочу еще добавить пару слов. Я для тоже любимого музея в Кайбицах приготовил копии этих 2 работ. Для меня будет честь передать вам. Спасибо. Şimdi bir dolgunanan iken, belki yine bulsa da bir çok bülek bizge Sıdvan Hanım bülek gitti. Bu kitap var idi müzede. 1992 yılda çıkan kitap. Hamid Tuhfatullin etisi turunda isterikler. Ben kişi okudum. Yılı okudum diye aytamıyorum indi. Lakin şu hatlıkta itip yazgan o etisi turunda gururlukta. Doğanlık hisleri de bu kitabını kilip bizden Tokay üzerinde okuyup alasız. Hem de onun doğanları da beytalam indimin yoktaşları Kaybiş rayonundan gelgen bizden Kaybiş rayonu administrasiyonun reisinin orunbasarı Zayaliyev Ramiz Rafisoviç hem muzey direktörü, muzeyin müdürü Şupan Hanım Kamaliyeva. Assalamu alaikum, muhterem cemaat. Ramazan ayının ortasında doğru geldiğim şu gününde, pek matur günde, Kamil Mativi'nin 140 yıllık ilgiliğin uyuşturgan işi, uyuştururga alıngan işin, siz uyuşturmasanız kim uyuşturgan olur edilen soru koyup, bek zor rahmetimizni bildiremiz. Rayonumuzun başlığı, Kaybiş rayonu başlığı Albert Yegizarevich Rahmatullahin isminden şu rahmetini жеткирем. Hem güzel hanım sizni çağırıp, mene şunun simbolik suvenir bilen bile gitesin kilen. Kaybiş kupası hem bu simbolik 2 türlü simbolga iya. Çünkü güzel hanım Kaybiş kızı, eğer de Kaybiş'in
kingligi, kudreti Kazak dalalarına hadi barıp jitken iken, bu acağına jitken de jitken indi. Bu arayının Kaybiş avulu ol bizden çıkan ol. Şu an küre biz yaktaşlar hanımlar. Şu an küresin biz mında da tuğanlar jeyilgan jerde şulayık yaktaşlar jeyilgan kabul etemiz. Hem sizin yakın etemiz. Hem müziğlarımız da biz tuğandaş müziğlar deyip tanıyız özümüzne. Biz tuğandaş müziği bulmazsa mümkün tügül çünkü biz bir yönelişte işleyimiz. Mutibullah Hazretine. Hem onun balaları, koysunu etsek de, koysu birlerinin isimleri de yanıramadı. Onlar birinci artistler, birinci kurkem kişiler, İlyas Aydarov aytıp ettiğinde великие люди, великие предки. Это в самом деле так. Çünkü onlar her birisi münafat tabiyana mağrifet o asır deyip atadı. Benim de anlayışırak bulsun için Avrupa'nın hazır yaratıp bitirmesek de Avrupa sözü Rensans, Tatar halkına Rensans kibik nimdigine yönelişte aşmagan medeniyetin türlü yaklarını eytesim keler. Biz yaktaşlar bana zor ittirip eyteriz yaktaşlar deyip. Çünkü indi kaybır kişiler öyle bitindi. Valiye Kaybitski, tikmeye gene bitindi özüne pseudonimle Kaybitski de olmayan rayon bulgandır. Eminan kirsin şeyden. Rayon hali 1922 yıllarda bulmayan, 1927 yıllarda açılgan. Kirisinçe Kaybiş rayona mene şuşunlu meşhur artistka ismen yürtsen işi bulur iken açılgan bulurga mümkün deyip baysa bir vakit etkilep koyam. İkinciden indi Fuat abi kibik biz onu bir tesirlenip, eserlenip tanıdık. Onun hatlı bilip de olmayı, onun kibik söylep de olmayı. Fuat abi bilen kim yarışsın değil. Ama lakin barbar başası kilen, kim kırılı, kup kırılı şahısın türlü yapıların, tağın bir kat aşası kilen, üstte başası kilen. Buna misal şimdi matbaaşı dedik. Hem eytirge kirek, o bitinde birinci izdatelь, birinci jurnalist. Jurnalistlar bunda şaht edirindi. Ama lakin onlar profesyonel şenliklerinde birinci matbaaşı, birinci jurnalist kimsin ol deyip soru koyarlar mı ki başlandı olsa? Ben özüm jurnalist okumalarım da bilmem, bilip jetkermeyim. Belki bu urundadır indi, küttenden gerektirindi ana şu şulay koyarlar. Hatta men menamda televizyonda çıkıp gitti hazırga. Televizyonda Kamil Mutegan'ın nindi qatnaşı var deb so'rab qo'yarga mumkin. Birinchi taqdir, onlarca taqdir yangradı. Bugün El G'asril Jadid jurnali, birinchi jurnal, Tatar jurnali ochilgandi. Avval bitinde yanglashcha, yangray, Arabchadan Tatarcha, yangi asr deb. Belki mana kimdir o'ylab qo'ygandir, yangi asr televizyonisi, mana bu yangigina 21. asır başında uylap taptılar deyip. Yok, biz anlağanımız yani 100 yıldan artık Kamil Mute'yi uylap tapkan. O hazır yarış bilenine kelip çıkan isim. Şu an göre hemen qaysı bir vaxtlarda bu yanlıklarını araslayayım. Qaysı bir vaxtda sırav da verip koyan nik bulay deyip. Bu temanın açkan kişiler, yakın kelgen kişiler Manda Leron'un çıkışından da iskertip ötürge bola. Neşiktir bu şahısının büyüklüğün yakın kelgen sayın anlıyorlar. Hem aktırıyorlar. Şunun hatlı kıyağına kibik tügül, tavuk kibik maştaplı kişinin nik bir günde bilip bitirmişsin. Nik beğenip bitirmişsin. Koyasın Kamil Mute'yle mine 50 yıllık yakşı aşkanlar 4 tonluk dediler. Mine anlap bitirmedim o 4 tonluk şakkan mı yok mu? Her halde şunu yapsap koyulgan dediler. Kaynakın doğru getirip şararlar. Onların hatabı benim şu an kadar ihtilallar katırışan. İkinciden mine bu kitap isket şiirler mi deyip ben uylaptırdım idi. Çünkü bir galimler de hatta bu kitaplarında bilmegen olup çıktı. Men aralaşmadırım. Hamid Tuhfatullin oğlanın etisi turunda yazgan kitabı. O elbette degan söz üstügünde Rus dilinde yazılgan bulanı. Hemen merhum şair Niyaz Akmal tercüme etken. Niyaz Akmal tercüme etkende bu şahıs bilen yakından tanışkan. Hemen ular altından poema başlap jiberdi.
Kamil Mutluğu payımızı. Hem Medeni Cumhur gazetesinde bastırıp çıkardı bütün bu. Yazılıp bitmegen olsa da onda şunday yollar bilen başlanıp gider. Nik deşmeysin kaybış. Olap taraf müracaat eder. Şunday büyük yaktaşırız var. Nik onu yaptırtmısınız, nik onu kutermisiz. Biz indi kuterge tırışıp qarayız indi halimizden kelgençe. No bizden halden kele turganda tugildirimde. Bunu bütün cemaatçilik, medeniyetinin, jurnalistikinin, yazışlarının bütün yaplap alanlarına bu temini ko'tarib, zo'rlab, belki mende bu yıl 140 yıllık bo'lganda 145 yılına hem 150 yıllığına gerekli maçtaqqa ko'tara oluruz indi biz onu. Hem aytırga kerak, To'qay muzeyi elbette alar ayttık bitini malatsı bildiralар. Belki mana dağında yuqarıroq dairelerge şaharga kerakdir deb ishonib qolamiz. Hem ishonish bilan olg'a qaraymiz deydi. Niyaz Akmalning yozuviga kelganda da tag'in qatirib aytilgan so'zlar da bor. Men ularni qabatlab turmayman. Aytasim keladi. Ko'p kirli shaxs deydi. Jirishchi bo'laraq biz ana hamma bayrab ketamiz. Bir fotoğrafını bizimle yish chaqiramiz, sahnada o'tirganda u bunday aytib qo'ydi. Shunday o'tirib qarasam, gimnimiz Tuğan Tilcher'nin avtorı da Kamil Mutluğu'ydu. Ben jığılıp gideyazım o vakittan işte. Kat sıradım, Fuat abi bu bir kişili fikir bu. Bütün bir nesneşli mesele Kamil Mutluğu şunu gına getirip çıkarga buluşkanın mümkünlük tutturganı. Şimdi ne de bu büyük şahıs bunu alır edip indi değil. Hemen bileyim size rahmet sizge. Şunu değil. Maturuna, tanışıkına aytib qo'ydingiz ki, hem ana ol hattaki shunday jengilgina o'tib ketdi. Salim babajiri, mana shushular, ashunaqdagi shushular. Amin so'roni bulayroq qo'yaman. Alay bo'lg'ach artistlar, bizning 1000dan ortiq artist bordir, 2000dan ortiq artist bordir. So'roni bulay qo'ymayman, shulay jur'at etinglar. Birinchi Tatar dunyosida professional artist kim so'ng? Fuat abi motorunu etti mi? Rudolflar, bir tuğan Rudolflar deyip, birisi dedi, advokat dedi, onlardan jılıp qala türmeden, ikincisi bir tane 6 ay boyuna Lev Rudolf onlar bir dersler bir profesyonel dereceye koygan, hem şu dersler negizinde ol, tak prosto tugul, şın artist bulup ketken. Hatta şulara da o men qisqagina so'nggi jumlamni aytay. Mana tuğanlar bilan oralashganda Fortuna Hanım bilan da siz sezasizmi aytamiz, sizning oilada, sizning semyada butunisi kimligini anlar. Mutluğullah Hazret, Kamil Mutluğu, onlarning bolalari, Hamid Tuhvatulin ham boshqalar kipuşya energiya, passionarni, siz правильно отметили. Nersega tutunsalar 4-5 yo'nalishni bir joyga olib boradi, ishlaylar, ishlab bitirmasdan balkim ikkinchisini boshlab jiberadi. Lekin boshqalar narsalarni buldiralar. To'qayni da buldiralar, gazetani da buldiralar, jirshilotni da buldiralar, opera darajasini da yetadilar. Tilasa qaysi genialniy художникларда bo'lalar. Men aytmoqchi bo'laman. Bu ravishli masshtabni, bu xatli renessansni biz shunday jamoatchilik bayalab bitira olmaymiz. Aydagiz birgalab tutuninglar, bayaliglar. Qo'yilish albatta bu ülkede o'zining ulushini hech cheksiz kiritdi. Biz shunga ko'ra aytamiz, may oyida G'aliyapaning tug'an kunlarini biz belgilab o'tirgan traditsiya bor. Bütün oilaning tug'anlarini, do'stlarini, всех родственников приглашаем 20 мая в город Кайбицы. Qaysi birlar shu ayda bo'laylar bitindan. Qaybish yog'ilini motorlab Kamil Mutluğu'nun 140 yıllık G'aliyapan Shiratdagi tug'an kunini belgilab o'tirga chaqiramiz. Agar da Lutfiya xonim siz de qayta olsangiz, biz baxtli bo'lar edik. Kimgagina murojaat etsam da tug'anlari bular kibik passionarlarga tugul bu oilalarni muzey bildiruvlarda, boshqa ko'rgazmalar bildiruvlarda bunday ishkirsiz oila, bunday ishkirsiz tug'anlar bir qaydaga yo'q. Bunda bo'lmaganlar hali. Hem men sizin olda başımda eğen, umumen Kamil Mutluğu oldunda, Mutluğullah Hazret hem onlarının şuşunday ko'rinekli takımı oldunda başım işede olmayın. Orunları cennette bulsun merhumlarının.
Rencip gittiler onlar kayırlar bu dünyadan. Rencip yapmasınlar, biz onları iske düşelim. Bizning endi reglament degan aybirni unutdik. Lekin Züfer abay Ramiyevga söz bermesha mümkün tugul ekan degan o'yga kirib boram. Meni daryoshi yo'q. Züfer abay bizning o'qituvchilarning o'qituvchisi ham To'qay ensiklopediyasini tuzgan kishi. Mana anda endi butun so'rovlarni o'sha ensiklopediyadan topa olasiz. Kadın mis başa kışısıydı. Mesela da beni iske düşürüp oturan Galiben İbrahim içindeki edebiyat sanatının üstünde ben 50 yıl işlep çıktım. Şuna göre bizim edebi mirasını ligdeki şahsiyetlerin, durmuşların, şenliklerin iğrenliğinin inşip varlığından biraz haberdar. Hem eylesim ki de Kamil Mutevi gibi bu şahsiyetlerden Kukler Stalin çağında Khrushchev'a kadar gelen münasebet derin bir ardı. Lakin min eylesimkiler son vakitte 80'li yıllardan başlayıp bizim şahsiyetlerge beye bir adiktif bula başladı. Bana yukarıda öterip çıkmadım 2 kiloda 600 gram ensiklopediyadan. Bunda da bizim Kamil Mutevi turunda söz var. 3 kişiye bunda Kamil Mutevi'ye makale var, Galiya Kaybetskaya var, hem Tıhfatölü, Mutevi'la Tıhfatölü var. Onlar da Galiya Kaybetskaya'nı yazdı, Fatih Efendi yapşı edip yazdı. Kamil Mutevi turunda, Galiya Kaybetskaya'nı yazdı. Kamil Mutevi turunda bizim Fatih Yaşaşı, Atatürk Çırçırdık, İdris Gaziyev yazdı. Hem eğitire gerek Allah'a işmakale hemen bitlerim bilgiyle koydum. Lakin 60 mertebe falan Kamil Mutevi'ne tilge alırlar. Çünkü başka meselelerini tilgende de tilge alırlar. Onları Kamil Mutevi'nin Tufay ile münasebetten bizden böyle bir Kadir Molla bir tandım diyen bir söz var. O zaman baştan Tufay tandım da Fatih Hamir tandım. Ben öyle uyla oturdum. Uralski'de, Jayet'ta ne Kamil Mutevi bilen Tufaylar tandım revişinde birlikte işler, zor işlerler. 3 gazete, jurnal çıkarkanlar. Şunun kadar taralgan kızlanış ki bir sanatların tavuk bulmuyor. Mesela Tufay'ın şu redaktör Kamil Mutevi'nde Fikir gazetesinin nişedir sonra falan tabulgan yok. Benim de kayağına varmadım, müracaat ettim, hiç tabulmuyor. Onda onun eserleri yazdı. Onları şu 7-8 yıl aldığından Tufay'ın 6 tondan tırılan akademik basması çıktı. Biz onda Kamil Mutevi'ne trendeminde yapıların objektif gelirge tırıştık. Mene şunu da edesim ki, her sözümün bitirgende bizning institutda edebi mirasını ötkendeki işliklerinin şenligin İran'ı devam eden, ben de öyle uylap koydum. Bizde var jiyin fondu. Jiyin fondu bir motor jiyinlikler çıkaran. Ne kalsa umumen Mutevi'nin deyip umumi başında bir jiyin fondu, bir jiyinlik edirler deyip koydum. Şuna göre Kamil Mutevi'nin sonunda 30-40 yılda onlarla objektif münasebet bizning edebiyat biliminde urnaşkan hem gelecekte de şolayı devam edilir diye biliyorum. Rahmet itibarı için. Bir zor rahmet Züfer abi. Züfer abi, hele siz Mahruy Muzaffariyan'ı anda zaklatlığa salıp koyarız. Kamil Mutevi'nin
туганы Махруй Музаффария. Олар нәселләре буенча Юк. Мында инде хәзер бу турыда мин әйтим микән дип тордым. Хәзер китә монда научный спор дискуссия. Дуслар, 23-нче ел, 2023 ел инде безнең бит әле Россиядә бик кызыклы ел. Ничек искә төшерделәр укытучылар һәм устазлар елы. Менә Камил Мытыгый, Габдулла Тукайның устазы. Мытыгулла хәзрәт Камилнең дә, Габдулла Тукайның да устазы. Менә шулай итеп әле символик рәвештә безнең бүгенге кичәбез. Әгәр дә кемдә булса сөйли алмай калса, без хәзер экспозициягә менәбез, кемдә әле шунда да сөйләр. Кичәне тәмамлар өчен Камил Мытыгыйның үзенә сүз бирергә әле. Экранда күренмәгән рәсем турында мин сезгә инде булай дип тәэсирлибез бит әле без төрле инклюзия экскурсияләрдә барабыз. Милли музей фондларында безнең экспозициядә да бар ул пластинка Камил Мытыгыйның Фатиха сүрәсен укыган пластинкасы саклана. Менә шулай итеп без аның Фатиха сүрәсе белән бүгенге очрашуыбызны тәмамлыйбыз. Әгәр теләгән кешеләр булса, без аларны инде экскурсиягә икенче катка чакырабыз.